Исәнмесез, саумсыз, хөрмәтле клиплар яратучы дусларыбыз. Яз көне клипларны карау бигрәк тә мөһим. Югыйсә авитаминоз булуы бар. Ә менә топ клип программасы моңа юл куймый. Бүген дә сезнең белән бергә зур азарт һәм кызыксыну белән һәм шулай ук сезнең юллаган тавышлар белән берлектә клиплар ярыштырып алырбыз. Ә хәзер күрми һәм ишетми калмагыз. Бер клип китә, икенчесе килә. Ә бу атнада иң аз тавыш җыйган клип менә кемнеке. Bakşı артындағы талда іздіріп сайрый бір күш Сайры yol жейлердегіне işletilmik кезін күш Әйді сандуғаш, үтті сені тілегімді Сенің ауаңын яласың менің еш жүрегімді Әйді сандуғаш, үтті сені тілегімді Сенің ауаңын яласың менің еш жүрегімді Сенің ауаңын яласың менің еш жүрегімді Хәзер исә премьера. Каршы алыгыз татар эстрадасының романтик җырчысы, гитарлы егет Илназ Сафиуллин. Клибына килгәндә ул популяр ретро җыр «Аерылмагыз» җырына төшерелгән. Клип инде 2010 елда ук төшерелә башлаган һәм бары тик 2013 елның азагында гына аны тәмамлыйлар. Ә бүген исә инде ул топ клип парадына керә. Рәхим итеп карагыз һәм тавышлар юлларга онытмагыз. Su boyunda yalnız akış Ayrılgan Kanatlarını kayırau Ayrılu gazapları Ayrılmağız Bulsa da sebepleri Kanatlarını kayırau Ayrılu сәгатьләрен Шит кышны бар итмәс аккыш Ялгыз канат какса да Без дә бергә була алмабыз Сулар үргә акса да Ялгыз аккыш күргән сайын Өзелә бәгырьләрем Нигә соң бергә шакларның Bilmiybiz kaderlerin Yalnız akış kürgen sayın Özüle bəğirlerim Nigasın birge şaklarının Bilmiybiz kaderlerin Dallarga barıp söyerdim Bilmedim bügülesin Bilmedim dallarga qarab Üzəgim üzüləsin Dallarga qarab mənayam Ağır minutlarımda Bir yalğızımını yandırma Məhəbbət utlarında Yalğız akış kürgen sayın Özülə bəğirlərim Niyasın birgə şaklarının Bilmiybiz kaderlərin Ayrılmağız Bulsa da sebepleri Kanatlarına ayırau Ayrılu Сәгатьләре Bir вакыт Гүзәл Уразова ВКонтакте сайтындагы сүрәтен кулдан ясап, шуның фотосын җибәрәләр. Илдар белән Гүзәлгә бу сүрәт бик тә күңелләренә якын килә.
Һәм алар бу бүләкнең хуҗасын эзләргә керешәләр. Ул кеше Оренбург якларыннан булып чыга. Нәтиҗәдә Гүзәл Уразов белән Илдар Хакимов шул якларга баргач, сурәтне ясаган кешесеннән сорап сатып алалар. Бүгенге көндә ул аларның өйләрендә иң түрдә кадерләп саклана. Мине һәм иҗатымны яратучыларга 1000 рәхмәтле дип белдерә Гүзәл Уразова үзе. Мәхәббәтнең алтын туе. Улар кулда, күзләр күздә. Кирәк түгел артык сүздә. И Ходаем, теләгем бер, барлыгым Дилә Нигъматуллина апрельдәге концертларыннан соң май аенда ял итәргә китәргә җыена. Инде тур агентстволарының берсенә барып та килгән. Әлегә сайлана, вакыт бар бит әле ди. Мисыр, Төркия, Дубай ише популяр илләрдә ул инде булып өлгергән. Мин үзем актив ялны күбрәк яратам, ә менә ирем Марат күбрәк кымлыкта кызынырга ярата. Һәр вакыт үземнекен әйтәсем килә, ләкин әлегә Марат җиңеп чыга ди Дилә үзе. Әлегә эшкә ноль, Марат файдасына.
bilmeyim eli malay mısın kız mısın Bik de kişi bahadır mı Bik şiber yıldız mısın Sineli bik de kişkine Sineli bik de neni Minim haline anlar bara Bulaşak etti eni Seni kullarıma alıp irkeler idim günde Şuşu bəxit nasip bulsun Jir yüzünde her kimge Xuday birgen bəxit bitsin Məhabbət jimişibiz Seninni hazırık bizning En qadirli kişibiz Dünyada en maturidir Bebi kütken hatın kız Uz bəxitin ettirini Gülnaz Şakirованың гаиләсендә пилмән пешерү аерым бер гырыф-гадәт сыман. Чөнки пилмәнне алар бөтенесе бергә ясый. Шакировларда пилмән ясаганда һәркем үз вазифасын үти. Әниләре камыр җәя, әтисе камыр кисә. Апасы бөгә, ә менә Гөлназның эше иң җаваплысы. Ул киселгән камырларга ит урнаштыра. Берсенә исә камыр гына салып калдыра. Чөнки монсы билгеле булганча бәхет пилмән дип атала. Ә аннан бөтенесе бергә түгәрәк өстәл янына утырып пилмән ашыйлар. Үзең пешергән ризык тәмле була диләр. Бу кагыйдәне Гөлназ гаиләсе белән исбатлый.
Узган атнаның премьерасы булган Лилия Гимадинованың Әкият жырына төшерелгән клибында Казанның иң популяр бию төркемнәренең берсе Action Man Crew чыгыш ясый. Лилия үзе клип төшерер алдыннан шактый репетицияләргә йөргән һәм күргәнегезчә, ул да анда җырлап кына калмый, бию хәрәкәтләре дә күрсәтә. Күптән түгел икенче клипын да төшереп өлгергәннәр. Монысы исә Син генә жырына. Әле өстәвенә Илназ Бак белән яңа дуэт җыр да яздырганнар. Закламый, ансын да ишетерсез. Nazlı qarашың белән мине җылыт, сине яраткан күңлем хискә тулы. Шын мәхәббәтне күрәм күзләреңнән, язмыш юлларын бүләм синең белән. Якты дөньяда бергә без мәңгегә. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкыны тибә йөрәк. Бу без мәхәббәт, син генә миңа кирәк. Бу сөю димәк, бетмәсен иде бу әкият. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкыны тибә йөрәк. Бу без мәхәббәт, син генә миңа кирәк. Бу сөю димәк, бетмәсен иде бу әкият. Bu yanımda la la la, gül yanımda la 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 la. Bu yanımda la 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 la, gül yanımda la la. Sen gene mine gerek, aşkını tibə yürek. Sen gene mine gerek, bitmesin idi bu əkiyyət. Sen gene mine gerek, götürgen gülek, aşkını tibə yürek. Bu biz мәхәббәт, sen gene mine gerek. Bu süyü demek, bitmesin idi bu əkiyyət.
Илнур Гомаров студент чагында Шоллыда укыганда Виталий Агапов төркемендә эшләгән. Шулай бер вакыт Кайбыш районына гастрольгә киткәннәр. Бер авылда концерт куйгач, иртән Илнур попутка тотып Шоллыга имтихан бирергә кайтып китә. Кич аннары инде кире килә, ләкин башка авылга. Әмма киемнәрен төркемдәге кызлар кунакханәдә онытып калдырганнар. Вәт кызлар акыллы дигән. Шул вакытта ябык кына студент Илнурга ул вакытта 100 килограммлы булган Виталий Агаповның запас шалбарын киертәләр. Һәм биленнән тарттырып баулар белән бәйләп куялар. Күз алдыгызга китерегез. Сәхнәдә киң шалбарлы Илнур һәм аягында шулай ук Агаповның 2 размерга кичерәк ботинкасы. Шулай да яхшы гына җырлап чыктым ди Илнур. Qarашларың мине сихерләде, бер күрүдә сине яраттым. Ничек үземне китәрмен дип, уйлый тагын таң атты. Тешләреңә керимәле, кочагыңда эримәле, бер күрергә сине зарыгып мин тургызда йөрим әле. Тешләреңә керим әле, кочагыңда эрим әле, бер күрергә сине зарыгып мин тургызда йөрим әле. Yazıp barım iken elle, söyyümene nişi anladım. Feriştedey sıllı bu güzeline, nişikler yüzüme karadım. Düşlerine kerim elle, kışağına erim elle, bir görürge sine zarıgıp min turgızda yerim ele. Yılmayasın buğay, elle indi sinde siyesin. Məhəbbətinin tatlı gazabını da elle indi sinde giyesin. Düşlerine kerimeli, kışağına erimeli, bir görürge sine zarıgıp min turgızda yerim ele. Düşlerine kerim ele, kışağına erim ele, bir görürge sine zarıgıp min turgızda yerim ele, bir görürge sine zarıgıp min turgızda yerim ele. Düşlerine kerim ele. Дани Зайнуллинның ничек хәл алганын, ягъни ничек ял иткәнен белештем. Ул Әлмә шәһәренә хатыны ягына әбиләренә кунакка кайтып киткән. Кыймаклар һәм мантыйлар белән сыйланып ятам әле дип мактанды ул. Тәмле ашаталар икән, ә менә эштә эшләтәләр микән соң кияүләренә анда? Ансы миңа билгесез. Хөрмәтле Данисның әбисе, эшләтегез кияүгезне. Ашаган кебек ярдәм дә итсен. Ул бит тырыш егет.
Yollarını intikse de Işıraşalmay iken iki yar Kara gaylı urman işlerinde İzgelengen kibik saksıklar Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalı hanımı eller yazıklar Gürüşüge haksız alğanalar Saksık bulup yeşi iki yar Gözlerinden kaynar tamşı tamşı Erici yaşları tama bulup uzar Aradağı derya sularına Saksık köyünü köylü iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalı hanımı eller yazıklar Gürüşüge haksız alğanalar Saksık bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalı hanımı eller yazıklar Gürüşüge haksız alğanalar Saksık bulup yeşi iki yar Mengü ışraş olmaz yarlar köylü Tüdügelgenler nasıl karşılar İki yardan damganı kaynar yeşiller Deryalarda kuşlu ağalar Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalı hanımı eller yazıklar Gürüşüge haksız alğanalar Saksık bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalı hanımı eller yazıklar Gürüşüge haksız alğanalar Saksık bulup yeşi iki yar Saksık bulup yeşi iki yar Saksık bulup yeşi iki yar Шулай итеп призлы эшлекне ачып җибәрәбез. Җырчы Сөмбел Билалова Мәскәү белән Казан арасын еш үтә. Кайсы транспортны күбрәк сайлыйсың дигән сорауга әлбәттә инде поезд дип җавап бирде. Чөнки автомобиль һәм самолет белән чагыштырганда поезд иң куркынычсызы диде. Шулай ук әле мин тәрәзәдән карап хыялланып барырга да яратам дип белдерде Сөмбел. Сөмбел, хәерле юл. Мәскәүгә сәлам. Минем күңел сабый бар
Yoz ko'zalab ko'kka urilar Yaxshi so'ziga kulashishima kibir Qotadashsang yashka ko'nglar Menimi ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solg'in so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab qirov timasin Solg'in so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab qirov timasin Menimi ko'ngil dengiz usti kibir Tan to'lqinida quyosh yugurar Qotadashsang ko'tariladi ovoz O'ksib yig'lab yorg'a to'gilar Menimi ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab qirov timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab qirov timasin Menimi ko'ngil gul shashkaday nozli Oshi jilday qoti timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab qirov timasin Solqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqlab qirov timasin Saqlab qirov timasin Автор башкаручы Гүзәлия Алсу Абылхановага янам гына бит инде җырын иҗат иткән була. Бу җырны әле сез яхшы хәтерлисездер. Ә менә күптән түгел әлеге җырны сәхнәдә Гүзәлия үзе башкарырга булган. Җырлап сәхнәдән китеп барганда Гүзәлияне бер егет каршы ала. Һәм шундук, нигә сез Алсуның җырын рөхсәтсез җырлыйсыз дип бәйләнә башлый. Ну, Гүзәлия ул егетне кыйнап ташлаган дип әйтсәм ялган булыр, сугышып тормаганнар. Җырчының дуслары теге егеткә Алсуга җырны нәкъ менә бу апаң, Гүзәлия апаң язып бирде дип җайлы гына аңлатып биргәннәр. Шул кычкырып булмый бит инде кеше баласына. Üzekini zdirip
Хәзер лидер клип. Бу атнада иң күп тавышлар җыйган клипны котлыйбыз. Һәм аның хуҗасы турында берничә сүз. Азат Фазлыев бабасы турында, ягъни хатынының әтисе турында сөйләргә ярата. Аның исеме Фидаил икәнен белдем. Авылда аны кыскартып Федя дип кенә йөртәләр. Азатка әбисе 23 февральгә бүләккә футболка җибәргән. Футболканың этикеткасында Азат нәкъ менә Федя дигән язу күреп ала. Тиз генә әбисен җыеп, нәрсә әллә бабай тегү цеха ачып җибәрдеме әллә дип шаярта. Шундан соң бергәләшеп рәхәтләнеп көлешеп алганнар. Кызык, ә менә Азат бабасында кунакта булганда Федя дич дип кычкыра микән? Qarali babaqay, bigirek men sen aşağıman ekan. Sen mi? Mila mı? Ey Azat, Azat. Bilesinmi biz yaşayacakta dünyanın ostunu üstüne getirip yaşaytırgan idik. Köpme kızının başını eğlendirdik. Köpmesi bizden arttan yüzü yürüdü. Yaşlık, yaşlık. Yaşlık bir dol bir gına. Mehabetten yanıp giydik, özlüp yarlarını seydik. Yaş çağında barda matur saylanıp durmayı idik. Hey yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlı gımri kıskayken siz mi kaldım udikenin. Ontulmi tevge yarımlı tünler bu yegitikenin. Hey yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Görmey kaldım, bilmey kaldım yaşlığımның uzağanın. Ötkenlerini hatırlata barımınlı jırlarım. Hey yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Hop hey! Yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittul gımirlerinin tatlı mizgelegine. Tatlı mizgelegine. Шулай итеп топ клип хит парадында бу атнага урыннарны билгеләп бетердек. Ләкин ярыш әле алга таба дәвам итә. Күңелегезгә ошаган клип булса, аны югарырак баскычка күтәрү өчен тавышлар юллагыз. Тавыш юллауның ике ысулы бар. SMS аша һәм TMTV сайтында интернетка кирип. Мин Ильяс Газизов сезнең белән бүгенгә саубуллашып торам. Хәзер үк хыял артыннан викторинасы һәм чит илгә юллама ату мөмкинлеге. Катнашыгыз һәм ял итеп кайтыгыз.